Татарстан мусульманнарына караганда гарәп дөньясы уразаны ни өчен 5 сәгатькә азрак тота? Авыз ачканда ничек дөрес тукланырга кирәк? Казанда әлеге мәсьәләләргә багышланган тематик Рамазан чатыры ачылды. Кабан арты мәчете каршында эшләүче ифтар чатырындагы беренче мәҗлестән Айзат Шаймарданов. Рамазан чатырына мусульманнар 1 сәгать алдан җыела башлады. Елына бер булучы изге айга гаиләләре белән махсус әзерләнгәннәр. Һичшиксез шундый рәхәтлек хисләр кичерәбез, ел буе көтеп алабыз бу бәйрәмне. Һәм әзерлек дигәннән инде балаларыбыз менә бүген көндә шушы ачылышта үзләренең шигырьләрен сөйләячәкләр Рамазан турында. Узак әзерләндегезме моны? 11 ай. 11 ай. 11 ай. Бик көттек шул көнне, шул айны. Кабан арты мәчете оештырган Рамазан чатырының төп үзенчәлеге ул авыз ачтыруны гына күз алламый. Ифтар башланырга ярты сәгать кала мусульманнарга биредә мәдәни программа оештырыла башлый. Изге айдагы 29 көннең һәрберсендә 250 кешелек чатырда төрле тематикага багышланган чаралар үтәчәк. Бу дини йолалардан алып мәдәният, бизнес, гаилә кебек тармакларны кылышлый. Мухтаҗларны, мискиннәрне, ятим балаларны, чөнки Аллаһ Тәала кушты, аларны ашатарга и шул вакытта безнең видео программа бара, без аларның культурный программа бирәбез. То есть шул вакытта кеше гыйлемне дә ала. Әлеге Рамазан чатырының тагын бер төп үзенчәлеге ул сәламәт туклануда. Биредә көн саен төрле меню һәм күбрәк тиз эшкәртелә торган яшелчә ризыкларга игътибар бирелгән. Чатырга җыелучылар Татарстан мөфтие Камил Сәмигуллинның вагазын да ишетә алды. Мөселманнарны иң кызыксындырган сорауларның берсе Уразаның көннең озын вакытка туры килүе. Әйтик, Татарстан халкына караганда гарәп дөньясы ашау-ичүдән 15 сәгать кенә тыелып тора, ә без 5 сәгатькә күбрәк. Бу дини гаделсезлек түгелме ди мөселманнар? Гаделсезлек кебек күренеп торса да, шунда 12-13 сәгать генә, бездә 20 сәгать. Ләкин бу сорауны нишләп кыш көне сорамыйлар? Кыш көне без 5-6 сәгать генә тотабыз. Монда гаделлек бар. Кайчак без 5 сәгать генә, кайчак 20 сәгать тотабыз. Мөнәҗәтләр белән үрелеп барган ифтар мәҗлесендә мөселманнарны кунаклар да котлый. Башка дин лидерлары үз конфессиясе белән исламдагы уразаның уртак яклары турында сөйләде. Айзат Шаймарданов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.